Шушы көннәрдә татар әдәбияты классигы, сәясәт һәм җәмәгать эшлеклесе Гаяз Исхакыйның тууына 145 ел тулу уңаеннан парадигмалар алмашыну шартларында татар белеме, теория, методология, гамәл дигән темага халыкара фәнни-гамәли семинар үтә. Әлеге чараны Республиканың Фәннәр академиясының Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты оештыра. Фәнни-гамәли семинар эшендә Азербайҗан, Казакстан, Кыргызстан, Төркия, шулай ук Мәскәү, Казан галимнәре катнаша. Чара кысаларында Гаяз Исхакый көндәлекләре, Гаяз Исхакый милли куәтләр барды дип исемләнгән җыентыклары да тәкъдим ителде. Bu konferensiya daimi rəvişdə uzdurula. Ул ел сайын ниндидер әдибнең юбилейна яки галим юбилейна мөнәсәбәтле уздырыла. Менә бу ел инде ул менә Гаяз Исхакый исеме белән бәйле. Гаяз Исхакыйның туган көнне Татарстан Фәннәр академиясе берничә зур бүләк әзерләде. Аның берсе Гаяз Исхакыйның көндәлекләре. 4 ел эчендә көндәлекләрне 3 китапка бүлеп, аларны басмага әзерли башладык. Һәм Гаяз Исхакыйның көндәлекләре беренче тапкыр тулы килеш басылып чыктылар.